Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. РБТ – большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Так, смарт-телевизор Prestigio диагональю 81 сантиметра всего за 13 990 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру. Хауым хағыд эфирді аңлықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Сибай қалағында түрлі кемелдегі гранттарды тұрмышқа ашыру давам еті. Ошы күндеді қаланың Тирмәкей балалар бақсағында кондитер компетенция бойынша бірінші Kids Skills чемпионаты башланды. Бұл проект секторында мәктәпкә сәйәштегі балалар түрлі һөнәрдәрмен таныша. Үскәс көн булаһың тигән һорауда кескән ишетәбез. Балалар да күбрәк китаптар, янһәрәттәр аша таныш һөнәрдә тураһында һүз йөртә. Улар арасында космонавт, янгын һөндөрүсе, коткарусы алда тора. Яңа Kids Skills проекты ярдәмендә балалар баксалары тәрбияләүчеләре төрле эшче һөнәрдәрмен таныша, уларның эшмәкәрлеген теоретик яктан гына түгел, практикалла күрә. Грант компетенцияләре бик үзенчәлекле дип хайланган. 7 профиль арасында яшь парикмахер, яшь коткарусы, робототехник һәм башка юнәлештәр бар. Проекттың төп максаты мәктәп балаларга һөнәрдә тураһында белем бирү. В нашем городе проект для дошкольников стал победителем фонда президентских грантов. Мәктәпкә сәяштәге балаларның үсешен камиллаштыруга юнәлтелгән проект президент фонды грантына лайык булды. Ул кечкенә яшьтән балаларга һөнәрдәр тураһында белешмә бирүгә кайтып кала. Шуныһы куаныслы, Сарала калабының барлык балалар баксалары ла бик теләп катнаша. Тирмәкей балалар баксаһында беренче Профи Батлдың яшь кондитер һәм яшь төзүче компетенциясында ярыштар үтте. Төрле балалар баксаларынан 6-7 яшьлек һәм 17 кыз һәм малай үзара көч сынашты. Аның дәвамында проекттың бөтә компетенциялары буенча ярыштар оештырылачак. Грант сараларын тормышка ашыру өчен кирәкле материалдар, корамалдар, 3D ручкалар, ноутбуктар, манекендар һәм башка кирәк-ярак хатып алынган. Ярыш һөнәрләре 20 ноябрьдә билдәле булачак. Фаруаз Рафиков, Александр Юрин, Руслан Камышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Көз һәм яз көндәре коткаручылары боз емерелеп һауга батучыларда еш коткара. Ноябрь айында боз өстендә йөрү айрысы хәвефле. Бұл осорда боз юкка. Әмма балыкчыларда үсмерләрдә һава торышыла, боздың туңып өлгерүе кызыксындырмай. Шуңа күрә әле коткаручылары халык арасында аңлату эше алып бара, төрле рейдтар узгара. Мы вам памятку вручим по безопасности на льду. Так вообще лед не трещит? Нет. Нормально. Кара көз мәлендә көндәр һавытты. Республиканың елга күлдәре боз менән капланып бетте тиергә мөмкин. Шулай да уларга шанырга ярамай. Декабрь еткәнгә тиклем боз калын түгел. Ул кеше авырлыгын күтәрә алмай. Балыкчыларга һәм балаларга айруса хәвеф янай. Тап улар еш кына юкка боз курбаны була. Управление гражданской защиты города напоминает, что с наступлением холодов необходимо соблюдать правила безопасности. Һава температураһының түбәнәюенә бәйле күлдәрдең, буаларның һәм ятлылыктарын туңды. Ел һайын юка боз кешеләренең үлеменә сәбәпсе була. Ошо осырда күптәре боздың калынлыгын аңлап йетмәй, еш кына боз ишелеп китеп, һәү төбенә китә. Хәвефлелек кагыйдәләрен үтәгәндә бәхетле осыртларга юл куймаска мөмкин. Калынлыгы 10-12 см кем булмаган боз кеше өчен хәвефһез дип санала. Аяк астында боз шытырлай башлаһа, шунда ук хәвефле урынын китергә, айрыуса зур куркыныч янаган осракта бозга ятып, кире юнәлештә шыгышырга кирәк. Балыкчылар башлыса өлкән кешеләр, улар нимә эшләгәннәрен белә, ә бына балаларга кышкы хәвефсезлек кагыйдәләрен даими аңлатырга кирәк. Әлеге вакытта һау яткылыктарында боз юка, шуга ла улга, елга, күлдәргә төшмәскә кирәк. Боздың калынлыгын белер өчен тибергә ярамай, бозда һикерү тыела. Был кәңәштәргә өлкәндәр дә кулак калһын ине. Башка хәвефсезлек кагыйдәләрен дә истә тоту зарур. Балыкка яңгыз йөрмәгез. Бозда һәр адымыгызды ослы башлы таяк белән тикшерегез. Ләкин алдыгыздагы бозга хукмагыз. Иң яхшыһы ситкә хугу. Башка балыкчыларга ла 3 метрдан да якынрак килү тыела. Бозга куша туңган агас төптәренә, ылымыктарга якын бармагыз. Мәкинән һәү фонтан кеүек ургыла башлаһа, хәвефле урындан тиз генә китергә кирәк. Страховка һәм коткару сараларының авыр йөк эленгән бау яки такта булуы мотлак. Балык тотканда исерткес исемлектәр кулланырга ярамай. Гүлдәр Кадаева, Татьяна Огурцова, Руслан Камышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен.
Коронавирус пандемиясы сигенерге ойламай. Йогышлы сер өлкән яштагыларга айрылса куркыныч тудырганлыктан улар үз курсларында ултырырга мәҗбүр. Шуңа күрә уларда айрым хәстәрләү, уларның тормышын еңеләштерү зарур. Сибай калаһында был тәңгәлдә без бергә ирекмәннәр штабы уңышлы эшләй. Пандемия башынан алып ирекмәннәр 3500-дан ашык кешегә төрле ярдәм күрсәткән. Киләһе атнабыз ошо хакта. Қалала сирде кисектеру максатында үз курслану режимы инделгәстә ирекмәннәр гуманитар ярдәм күрсәтә башланы. Өлкәндә азык-түлек, дарудар, көн күреш ярыктарын тәэмин итте. Бунан тыш улар башка мөһим эшләргә ялеп ителде. Битлектәр таратты, шәхси йортларда яшәүче авылларның ихаталарын кардан таратты. Быел 12 октябрьдә республикала гына түгел, тотыш илдә сикләү саралары гамәлгә ингәс, штаб эшмәкәрлеген тагы үземләштерде. Мы работаем с 9 утра до 18:00. Основная наша цель работы — это мы принимаем заявки. Без көн һәйн иртәнсәккә сәгать 9-дан кискә 6-га кадәр эшләйбез. Төп юнәлешебез үз курсануда булган яшьтәре 65-тән үткән олыларга төрле ярдәм күрсәтү. Без шулай ук олыларга прививка яһату, QR-кодтар буенча аңлатма бирәбез. Штаб эшен тергезгәндән бирле ямгыһы 307 кеше хезмәтләндердек. Шулай ук үзәк дәвахана белгечләре менән тыгыз бәйләнештә эшләйбез. Хроник сирләргә дарудар ташуда безнең иңдә. Үрдә әйтүебезсә, улларга медикамент ташудан тыш вакцинация буенча аңлату эше алып барылды хуплауга лаек. Прививка яһатырга теләүчеләрне дәваханага атып баралар, QR-код аларга ярдәм итәләр. Ирекмәннәр ярдәмендә прививка яһаучыларга Бердәм Россия партияһы махсус бүләкләрдә әзерләгән. Ярдәмгә мохтаҗдар 351-53 телефоннан шылтыратып заявка калдыралар. Шулай ук ирекмәннәр сафына бастырга теләүчеләрне дә Титтер клубында урнашкан штабта көтәләр. Фәрваз Рафиков, Александр Юрьевна, Руслан Комышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Бұл бүгін күндегі бүті яңалықтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиков эшләнем. Безнең бөтә сәғарыстарҙа Instagram, YouTube һәм бәйләнешле селтәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ. РБТ. Большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Так смарт-телевизор Prestigio диагональю 81 сантиметра всего за 13 990 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру.